Яңалыклар чыгарылышын күркәмешләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Гадәттә кешеләр нинди дә булса бер өлкәдә ирешкән уңышлары белән сокландыра. Ләкин Розалия ханым Насыбуллинаның үзләштергән һөнәрләре, кызыксынып башкарган шөгыльләре бихисап. Ләкин иң зур бәхете һәм казанышы моннан 50 ел элек Камил абый белән бергә корган тату гаиләсе, балалары һәм оныклары. Алдагы минутларда тормыш мәгънәсе һәм бәхетле гомер итү серләре турында уйланыйк әле. Туған ауыл кебек якын, торган җирдә кадерле. Мәнсә дигәне бу авылны, яратам шул кадерле. Арча районының Мәмсә авылы турындагы әлеге җырның авторы Розалия Насыбуллина. Үзешчән язучы, шагыйрь дип кенә әйтеп булмый аны. Кул эшләрен, күп санлы китаплар, грамотларын күрүгә аңлашыла. Күп кырлы шәхес дип нәкъ менә Розалия апа кебекләрне атыйлардар. Мин үземдә шундый теге сәләт талант барлыгын сиздем инде. Миндә, димәк, нәрсәдер бар бу өлкәдә дә. Шуңа күрә инде үземнең биографиям, автобиографиям турында, үземнең тормышым, хезмәт юлым турында, үземнең туганнарым турында китап чыгарасым килде минем. Бик тә бала чагымнан башлап инде. Менә бу гомер тәгәрмәчләре дигән китап 2017 елда чыгардым. Мин бу китапны иң беренче китабым минем. Бик калын булып чыкты инде ул. Розалия апа җырга моңга да битараф түгел. Әзрәк кенә булса да үзе дә уйнап ала икән. 13 ел Өммегелсем дигән фольклор ансамблен җитәкләүе дә очраклы түгел. Гаилә бездә музыкаль гаилә, әти гармунда, тальянда бик матур уйный иде. Абыйларым икесе дә уйнадылар инде. Энекәшем уйнады. Аларга кызык, мин дә уйнарга өйрәндем менә. Башта тальянда уйнарга өйрәндем, аннан хромкада уйнарга өйрәндем. Һәм шушы Ташкичүгә күчеп килгәч, баянга өйрәндем инде. Балаларны музыкадан баян белән җырлаттым инде, менә шушында укыттым инде. Ел бергә гомер иткән Камил абый тормыш иптәшенә әле дә сыкланып карый кебек тоела. Аның эшләмәгән эше юк, турысын гына әйткәндә. Нәрсәгә тотынса да булдырам дип тотына ул. Безнең фикерле булырмы икән бу, булмасмы икән дигән фикер юк анда. Тотына икән булырга тиеш, бүтән артка чигенү юк. Һөнәрләре күп булса да, гомерлек эше укытучылык Розалия апаның. Ул күп буынлы мөгаллимнәр династиясе вәкиле. Мөхәммәд Рәхим бабай менә иң беренче педагогия башлангыч шушы бабайдан башлана минем. Ул мәдрәсәдә, Искирта мәдрәсәдә шәкертләргә белем биргән кеше. Укытучылык һөнәре булды миндә бала чактан ук. Урамдагы бөтен вак балаларны җыйнап, әнидән төшкән иске таблицаларны капкага ябыштырып, алар буенча аларны сөйләтеп, аларга сораулар биреп, кичкенәдән менә акбур белән капкаларга яздырып, шулай итеп укытучы һөнәрен мин шуннан үзләштереп бардым инде. Үзе укыткан Ташкичү мәктәбе коридорлары буйлап атлаганда, Розалия апа һәрбер хезмәт көнен хәтерли кебек тоелды. Бу минем туган йортым. Чөнки бу мәктәпне 1986 елда мин үз кулларым белән ачып кирдем. Биредә ул 20 ел хезмәт куя, шуның 12 елын мәктәп директоры булып эшли. Розалия апа бик киң кырлы шәхес. Аның инде электә, хәзердә ул бик иҗади, ул үзе җырлый да, үзе баянда да уйный, кул эшләренә дә бик оста. Чынлап менә укытучы bütün яктан да булырга, bütün һөнәрләргә дә яхшы булырга тиештер. Һәм Розалия апа ул чын укытучы, һәм ул менә үзенең бүгенге көндә дә ул үзенең хезмәттәшләренә дә, безнең хәзерге вакытта яшь буын укытучыларга да шундый киңәшләрен белән һәр вакыт ярдәм итеп тора. Розалия апа югары категорияле җитәкче, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы, күп санлы медальләр, мактау билгеләре, рәхмәт хатлары иясе. Ләкин нинди генә дәрәҗәле җитәкче булмасын, гаилә аның өчен бик кадерле була. Мин буларның өенә мендем.
Камил ул вакытта Владивостокта битеме? Владивостокта анда. Ие, хәрби хезмәттә, офицер булып хезмәт итте ул анда. Бик әйбәтләп сөйләштек инде әнисе белән, шушындай тәмле кабартмалар пешергән иде инде, шәйләр эчтек инде, шул вакытта балалары турында сөйләштек. Һәм мин чыгып киткәндә генә әни минем әле армиядә, менә шушындай улым да бар дип күрсәтте. Бик матур инде, хәрби формадан инде, бик шибәр инде. Шуны мин карап тордым да инде, ул бик шибәр икән, улыгыз исән-сау әйләнеп кайтсын дип шулай чыгып киттем. Мин шушы йортка килен булып, шушыларга килеп төшәрмен дип уйламадым да. Беренче тапкыр мин аны 72-нче елда күрдем. Аңлаша белмәйдем, шул армиядә кайтканнан соң. Шуннан инде бер спектакль караганнан соң Ташкентта инде спектакль икән хәтерламыйм инде. Шуннан инде танышып китеп, шуннан аралашып яши башладык инде. Берәүнең дә тормышы әкияттәге кебек авырлыкларсыз, җайлы гына бармый. Шуңа да карамастан, янәшәңдә сөенечләрне дә, көенечләрне дә уртаклашыр кешең булу зур бәхет. Әгәр син бер-береңне хөрмәт итмисең икән, сабыр итмисең икән, гаилә шәлпәрәмә килергә генә тора, якларга кирәк. Үзеңне, гаиләңне саклау өчен бик нык сабыр булырга кирәк беренчедән. Аннан соң ихтирам, хөрмәт дигән әйбер булырга тиеш инде. Өйдәгеләргә, гаилә членнарына, иренгә карата, мәсәлән, мин иремне бик нык хөрмәт итәм. Ихтирам итәм, бик нык хөрмәт итәм, бик нык тәрбиялим, карыйм, потому что ул миңа бер гомеремдә бер моны авыр сүз әйткәне булмады. Кой арада үтте гомеркәйләр. Агым су да алай тиз акмый. Игере чаба яшьлек гомер юлларыннан, тик кирегә генә ул кайтмый. Иңне бу тормышта ярты гасыр гомер иткәнбез. Дөнья мәшәкате белән бергә алтын туйга килеп җиткәнбез. Ходай безгә озын гомер белән саулык бирсен, тормыш итәргә, насыйп булсын безгә шулай парлап, бриллиант туйыбызга җитәргә. Кайда җимешләре белән эч, авыртмасын ашап кара. Ания Гыйбадуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.